Hayırlı ki siz Müslim televizyonisi tapşuların qoraysiz yanılıqlar çağrılışı bilen studiyada men Rima Avzalova jirligimizde bo'lgan voqealar turunda qisqacha. Resmi kronika. Avul jirliklarında jiyinlar bara jirliklar uzgan yılgı şenliklerine yumğaq yasik hem halitesi problemlarını analizlay. Jiyinlarda rayon başlığı Ramil Mullin, rayon prokurori Danis Ahmadjanov qatnaşa. Семек авыл jirliginde uzgan jiyindan Lidiya Shaymiyeva reportajı. Семек ауылы жерлігіне кірген 5 ауылда бүгін 286 қожалық есепләнә. Шуларның 228-індегі кіші яшай. Бош тұрған ихаталарының да көп болуын белгілеп өтті жерлік башлығы. Семек ауыл жерлігіне кірген 5 ауылда 286 қожалық есепләнә. Шуларның 228-інде даими кіші яшай. 59 қожалық бош тұрады. Жерлік ауылларындағы юллар тұрышыла сейіндірі. Бүгінгі күнде ауыллар ішіндегі юллар ұзынлығы 8 километр болса, шунның асфальт үліші 5 километрдан ортақ. Қолған үліші гравий үстіклі. Ауыллардағы шәхси қожалықтарда 340 мүгізлі әрітірлік сонала. Соңғы 4 елда жерлікте әрі мол соны кемеген. Ауыл халқымының сүт продукциясына бәйелердің төбен болуы біле оңлата. Жерлікте 3 христиан фермер қожалығы өз ішшенлігін болдырған. Олар үшісі негізде құшшылық біле шүғіліне. Жерлікте халықны бұршыған ең зор мәселе халыққа қызмет көрсетуші сәуде нұқталарының болмауы. Пош тілімтесі бөлігіндегі сату нұқтасын есепке алмағанда, халық күнделік керек азық-түлік қожалық товарларына қыттылық кешірі деген сөз. Ауыл жерлігі башлығы Рифа Садыртинов программа бойынша Семек ауылында бұл жылны сәуде нұқтасы ашу мүмкінлігі болашақ деп белгілеп өтті. Күпмегенә өметисәк тә бүгенге дөньяга карап яшәмәсә, бүгенге дөньяга яраклашмаса, киләчәктә шуга аяныш булырга мөмкин. Юллар да төзелгән, социаль объектлар ләкин бүген авылыбызда бер кеше туып, 10 кеше китеп барса, ул мәктәпләрдә торып бара, ябылып бетәр, яшьләребез дә калмас инде. Жерлікте 2 мәктәп эшли, ауыл халқына 4 клуб, 4 мәчет, 2 китапхана, 2 фельдшер-акушерлык пунктлары хезмәт күрсәтә. Җыелары бик әйбәт булды инде. Отчетны әйбәт итеп ясады. Үзара салымы җыялар безнең авылда. Бүтән җирдә 700 генә җыйганнар, бездән 1000 ул. Бүтән кеше дә бирә. Юлны тартып торалар, рәхмәт. Бутлар яна клубыбыз бик матур, без һәр вакытта менә клубка җыелабыз. Булган мәсьәләләрне хәл итәбез. Үзара салымны һәр вакыт дигәндәй вакытында түләп, һәрберебез түләп барырга тырышабыз. Жерлік халқын тағын бір борчыған мәселе идән асты арақысы сатылу, сыйфатсыз алкоголь арқасында сәламәтлек қақшау, гомерләр үзелү, өйдә тавыш чыгу, залда чыгыш ясаучыларның йөрәк авазы булып яңгырады. Спирт буенча соңгы тапкыр 25 январь көнне biz инде безнең бер направление буенча Илдар дигән кеше белән һәм инде Семек авыл җирлеге Рифас Абзалович белән эшләдек инде. Җыенда чыгыш ясаган участок полиция хезмәткәре Виктор Байгузин әлеге мәсьәлә буенча эш алып барылуын һәм аракы сатып ятучыларга административ беркетмәләр төзелүен хәбәр итте. Лилия Шаймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Иске Карамалы авыл җирлегендә узган ел 5 яшь спортер кергән җиде бала туган армия сафларында 11 егет хезмәт итә. Бу саннар Иске Карамалы авыл җирлегендә үткән җыенда яңгырады. Әмәкәй авыл җирлегендә дә отчет җыелышы үтте. Авыл сулышы белән Мөнира Арсланова танышты. Әмәкәй авыл җирлегендә җир һәм милек салымнары арттырып үтелгән. Физик затлар кеременә салым үтәлеше 67%. Транспорт салымы белән бәйле кыенлыклар теркәлгән бурычлыларның читтә яшәве белән аңлатыла. Суга килгәндә Әлмәттә киләү датчигы алыштырылачак. Әмәкәйдә су үткәргеч иске. Ел дәвамында 4 урында ремонтланган. Авыл җирлеге шәхси хуҗалыкларда терлек асрау буенча районда 4нче урында. 2018 ел белән чагыштырганда терлек саны 6%-ка кимегән. Мал асрау белән көн күрүчеләр хөкүмәт программалары файдалана. Быел тагын 2 кеше алар сафына кушылырга теләк белдергән. Бер крестьян фермер хуҗалыгы кошчылык белән шөгыльләнә. Шуңа да килгәндә кимендә бер 2 тапкыр үмә оештырылган сагында инде ял вакытында турган. Пожалуйста, катнашыгыз инде. Монда ветераннар наша көннәр Социаль мәдәни объектлары эшчәнлеге дә канәгатьләнерлек. 2 авылда да медицина хезмәткәрләре дә, мәдәният учаклары да бар. Җирлек үсешчәннәре дә, спорт сөючеләре дә, район күләм чараларда әмәкәйлеләр донына тап төшерми. Үзара салым акчасы хисабына Әлмәт авылында юлга гравий җәелгән, Әмәкәйдә су башнясы ремонтланган, Әмәкәйдә су коюсы, Әлмәттә су башнясы койма белән әйләндереп алынган. Шулай ук күпер ремонтланган, обелиск янына койма коелган, башка эшләр башкарылган. Быелга
Әмәкәй авылында борылыштан Олы юлга кадәр, Әлмәт авылында кирү юлына гравий җәю, Әмәкәйдә күпер ремонтлау һәм башка эшләр планлаштырылган. Җыенда катнашучылар район башлыгы Рамил Муллинга пай җирләренә кече эшмәкәрлеккә кагылышлы һәм үзләрен кызыксындырган башка сорауларны бирделәр. Сәйдәс яшьләр китте. Ул бит бу кичә киткән яшьләр түгел. Кичә киткән яшьләр булса, менә монда мин әйтәм, тик армия басып торса 100 кеше. Апай сез өлкәнрәк кешеләр, әйбит. Монда бит мин хәтерлим бу мәсьәләне. Сез онытмагыз, бүген колхоз түгел ул. Анда килдерә, чәчтеләр китеп бардылар. Килдерәр, уңыштан җыеп алдылар. Аша эшләр. Шул эшләгәндә генә табыш бар ул диде, авыл хуҗалыгында. 2019 елда дәүләт программасы нигезендә Иске Карамалы авыл җирлеге советы бинасына капиталь ремонт ясалган. Үзара салым акчасы хисабына Иске Карамалы авылында зират юлына гравий түшәлгән, мәчеткә су кертелгән, су белән тәэмин итү, юллар карау, төзекләндерү һәм башка эшләр башкарылган. Быел Иске Карамалы Сабантуй паркы каршында буа ясау, авылларда юлларны төзекләндерү, су скважинасы, балалар майданчыклары урнаштыру һәм башкалар планлаштырылган. Ауыл җирлек администрация тарафынан җирлек халкының материаль хәлен яхшырту, социаль яклау, тормыш дәрәҗәсен арттыру, җирлектә җәмәгать тынычлыгын саклау, хокук бозуларын чикләү, социаль, промышленность һәм авыл хуҗалыгы предприятиеләренең стабиль эшчәнлеген тәэмин итү кебек кичектерелми торган чараларны уңай хәл итү өчен зур хезмәт башкарылды. Инде мәгълүм булганча, җирлектәге эшләрне бер авыл советы гына җиңеп чыга алмый. Иңгәйне куеп бергәләшеп эшләгәндә генә катлаулы мәсьәләләрне дә чишеп була. Җирлектә 4 кибет эшли, дәүләт программасы ярдәме белән 5-нчесе төзелеп килә. Китапханәчеләре китапханә музей төзү, аңа күренекле якташлары Флюн Мусин исемен бирү юнәлешендә эшли. Иске Карамалда дәүләт ярдәме белән сөтчелек буенча гаилә фермасы төзелгән. Илнара һәм Илгизәр Латыповлар яңа торакка 10 сыер кертәчәк. Моннан тыш Илнара халыкка чәч тараш хезмәте дә күрсәтә. Мөнира Арсланова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе. 3000-нән артык райондашыбыз мәдәни берләшмәләргә йөри. Узган ел районда 9787 мәдәни чара оештырылган. Чараларны 293 меңгә якын кеше тамаша кылган. Әлеге саннар район мәдәният хезмәткәрләренең коллегия утырышында яңгырады. Коллегия эшендә район җитәкчелеге дә катнашты. Районда 25 авыл мәдәният йорты, 15 авыл клубы, 33 китапханә исәпләнә. Булардан тыш район мәдәният йорты, үзәк китапханә, кинотеатр, балалар өчен сәнгать мәктәбе эшли. Соңгы елларда мәдәният өлкәсенә игътибар артты. Хөкүмәт программалары кысаларында ел саен берничә мәдәният йортына капиталь ремонт үткәрелә. Узган ел милли проект кысаларында Тотбүләр мәдәният йортына да ремонт керде. Октябрь яңа Карамалы байык клубларында да төзекләндерү эшләре башкарылган. Район бюджеты хисабына Мөслим кинотеатрына да ремонт ясалды. Үзара салым акчаларын Октябрь авыл клубына 300 мең сумлык, Яңа Карамалда 842 мең, Байыкта 585 мең 261 сумлык төзекләндерү эшләре башкарылды. Шулай ук район бюджетыннан район кинозалына 1 миллион 600 мең сумлык ремонт ясалды. Һәм инде Мәдәният министрлыгының финанс ярдәме белән авыл мәдәният йортларына һәм клубларына 815 мең 260 сумлык тамаша залы өчен кәнәфиләр кайтартылды. Район китапханәләр шелтәрендә 329 мең данадан артык китап, газета, журналлар, аудиовизуаль материаллар исәпләнә. Узган ел китапханәләргә 5 меңләп китап һәм 4 меңләп газета, журнал кайткан. Халыкны, бигрәк тә яшьләрне китапханәләргә тарту, укуга кызыксыну уяту максатында китапханәчеләр яңа ысуллар эзли. Бу еллар эчендә шәхсән үзем өчен күп проектлар эшләнде. Алар арасында Күбәк урта мәктәбенә 10 такта кую, 2 ел рәттән Кара Саюп исемендәге шигырь язучылар фестивале үткәрү, Алла бирсә, апрельнең 17-сендә аның 3-нчесе көтелә. Эшеңне бәяләүләре әлбәттә рәхәт. Ләкин аның артында һәр елның 365 көне, ул 365 көн кичләрен авыл клубында узган, хезмәт белән узган кичләр. Мөслимнең Туган як музеенда 6000 экспонат исәпләнә. Музей хезмәткәрләре тарафыннан узган ел 38 күргәзмә оештырылган. Быел җирлегебездә тагын бер музей эшли башлаячак. Батырлар йорты дип аталучы музей җиңүнең 75 еллыгын бәйрәм иткән көннәрдә ачылыр дип көтелә. Балаларда сәнгатькә мәхәббәт тәрбияләү, мәдәниятка тарту юнәлешендә районда 106 клуб берләшмәсе эшли. Аларда 14 яшькә кадәрге 1200 бала шөгыльләнә. Балалар сәнгать мәктәбендә 7 бүлектә 372 бала укый. Без аларны сәхнәгә чыгып басканчы беренче адымнарын ясарга, беренче тапкыр кулларына буяулар алып, рәсемнәр ясарга өйрәтәбез. Әлбәттә инде безнең мәктәбебездә уккан һәрбер бала да сәнгать юнәлеше буенча китмәс. Ләкин без аларның күңеленә матурлык орлыклары салып,
сәнгатькә мәхәббәт, туган якка, үзебезнең шу гүзәл мөслимебезгә мәхәббәт уяталабыз икән, безнең бурычыбыз инде тулысынча үтәлгән дип саныйм. Район башлыгы мәдәният хезмәткәрләренең телебезне, милләтебезне саклауда зур роль уйнавын билгеләп үтте. Махсус президент программа кысаларында инде үзебезнең биналарыбызны ремонтлап киләбез. Ләкин бүген бина ремонтлау ул бер яктан яхшы, икенче яктан әгәр дә аның эштәлеге булмаса, алар инде ниндидер бер музей кебек торалар инде. Безнең инде максат менә бу мәдәни учаклар җирлегебезнең, халкыбызның, милләтебезнең төсе һәм әсәре булып киң урын ала торган урыннар булырга тиештер. Утырыш соңында актив эшләүче хезмәткәрләр район башлыгының һәм мәдәният бүлегенең грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Районыбызның 34 авылында театр коллективы эшли киңәшләшеп, ярдәмләшеп эшләсәләр дә, бу өлкәдә көндәшлек тә бар. Ел сайын театр айлыгы кысаларында коллективлар үзара көч сынаша, нәтиҗәдә иң көчле коллективлар билгеләнә. Быел 7 коллектив финалга үтте, алар үзләре сәхнәләштергән әсәрләрне район тамашачысына тәкъдим итте. Театр айлыгы Тасырның 100 еллыгы кысаларында барды. Җирлегебездә 60 яшьтән өлкәнрәкләр өчен конкурс, фестиваль оештырылуы турында хәбәр иткән идек. Фестиваль өлкән яшьтәгеләргә иҗади сәләтләрен күрсәтү, гореф-гадәтләрне саклау һәм ел сәгатьләрен файдалы оештыру максатында үткәрелә. Конкурсның йомгаклау концерты Сүнмәс дәрт ветераннар клубы чыгышы белән башланды. Кич уенга килүчеләр уйнады да, кыстатып тормыйча җырлады һәм биеде дә. Өлкәннәр концертын безнең иҗат төркеме дә карады. Сәхнәгә районыбызның бик күп оста үзешчәннәре күтәрелде. Үзләре өлкәнәйсә дә, тавышлары һаман да матур, хәрәкәтләре җиңел аларның. Җырларына залдагы һәркем кушылып утыргандыр, чөнки алар һәркемгә таныш, якын иде. Мин инде үземне белә белгәннән бирле җырлыйм, җырларга бик яратам, сәнгатьне, гомумән сәнгатьне яратам. Һәм бүтән бәйгеләрдә дә катнашырга тырышам. Үзем укытучы булып эшләгәндә, музыка укытучысы булып эшләгән вакытымда да гел балалар белән эшләдем. Балаларны шушы сәнгать юлынан җибәрергә тырыштым. Биючеләрен дә тотып тормалы түгел. Концерт вакыты шикләнмәгән булса, сәхнәдән төшеп биерләр иде. Яудан кайтмаган якыннарыбыз турындагы шигырь юллары залда утыручы берәүне дә битараф калдырмагандыр. Чөнки сугыш афәте һәр йортка, һәр гаиләгә кагылды. Сәхнәдә җирлегебездә яшәүче төрле милләт вәкилләре бар иде. Алар җыр биюләрендә үз халкының мәдәни мирасын кадерләп саклауларын күрсәтте. Рушуганнан Мария Ямалдинова туган авылыма кайткач җырлый башладым ди. Впервые выступаем в конкурсе в районном центре. Когда-то в молодости занималась художественной самодеятельностью, сейчас вышла на пенсию, вернулась в родное село и решила тряхнуть стариной. Снова выступаем в концертах со своими же ровесниками. Вот сегодня поем с Багровой Татьяной Викторовной, 65 лет которой. Концерт бер тында үтте. Тамашачылар һәр чыгышка алкышлар белән җавап бирде. Монда чараны оештыручыларның да осталыгын билгеләп үтәргә кирәк. Кичке уенга килүчеләр җырчыларга да кушылдылар, биючеләрне дә алкышладылар, тамашачыларны да үзләренә иярттеләр. Мөнира Арсланова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Тасырның 100 еллыгы сайтында күренекле якташларыбыз өчен тавыш бирү бара. Мөслимнән анда Советлар Союзы герое Петр Днепров тәкъдим ителә. Һәркем сайтка кереп якташыбыз өчен тавыш бирә ала. Петр Днепров исемен йөртүче Рус Шуган мәктәбендә бүген 36 укучы белем ала. Егет-кызлар герой исемен йөрткән мәктәптә укулары белән чынлап горурланалар. Мәктәпнең һәр почмагында герой рухы яшидер төсле. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Рушуга мәктәбе 2011 елдан Советлар Союзы герое Петр Днепров исемен йөртә. Әлеге тәкъдимне мәктәп директоры Фирдәүс Фәрхетдинов күтәреп чыга. Мәктәпкә нигез 1882 елда салына. 1937 елны Островка авылы егете Петр Днепров Руш Шуган мәктәбен тәмамлый. Петр Алексеевич Днепров инде ул Островка авылында туган. Һәм безнең мәктәпне бетергән 39 елда. Шуннан соң Башкортстанга китеп, армияга алынган һәм сугышның башыннан башлап, азагына кадәр Берлинне алып, Бөек Ватан сугышын тамамлаган кеше. Проводится очень много воспитательных мероприятий, где мы говорим о жизни, о трудовом пути, о боевом пути героя Советского Союза. И мы думаем, что наши дети понесут и дальше имя Героя Советского Союза в свою будущую жизнь.
Узган ел Рушуган авылы халкы өчен көтелгән вакыйга булды. 2019 елда Россия президенты гранты средстволарына авыл утары музее төзелде. Мәктәп эчендәге музейда исә Петр Днепров белән бәйле истәлекләр урын алган. Мәктәп укучылары герой укыган мәктәптә укулары белән шиксез горурлана. Аның турында хәл вакыйгаларны йотлыгып тыңларга яраталар. Үзләре дә кызыклы мәгълүматлар туплыйлар. Я очень горжусь тем, что учусь в школе, которая носит имя Героя Советского Союза Петра Алексеевича Днепрова. Девиз нашей школы – имени Героя будем достойны. Он Герой Советского Союза, он учился в этой школе. Школа теперь носит его имя. Мы стараемся быть прилежными, послушными, не ругаться матом. Юз Татарстан.ру деген сайтта безнең күренекле якташларга багышланган тавыш беру ачылды һәм шул тавыш берүдә безнең районнан именно Петр Алексеевич Днепров фамилиясе тора. Шуның өчен инде без менә тавыш берә башладык. Бөтен райондашларым да бу тавыш берүдә актив катнашырга чакырам. Петр Алексеевич Днепров, наш земляк, он герой Советского Союза. Укучылар герой исеме йөрткән мәктәпнең лаеклы укучылары буласыбыз киләделәр. Алар укуда да, ярышларда да сынатмыйлар. Укучыларның үз мәктәпләре өчен горурланып торганнарын күрү үзе зур шатлык. Үз җирлегең өчен яну, борчылу һәм шатлану мөслимләргә аеруча хас сыйфат. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Мөслим мәктәпләрендә ата-аналар университетлары башланып китте. Беренчеләрдән булып әтияниләр алдында Габдулла Тукай исемен йөртүче Мөслим урта мәктәбе хисап тотты. Әтияниләр белән бергә мәктәп эшчәнлеге белән район җитәкчелеге дә танышты. Мөслим урта мәктәбендә 486 укучы белем ала. Балалар саны артуга таба. Имтихан нәтиҗәләре сыйфатлы белемнең төп күрсәткече ди мәктәп директоры Илзир Мадияров. 9нчы сыйныфта имтихан нәтиҗәләре узган ел белән чагыштырганда югарырак булган. Шулай да кайбер фәннәрдән күрсәткечләр районныкыннан түбән. Бердәм дәүләт имтиханнары нәтиҗәләре барлык фәннәрдән дә район күрсәткеченнән түбәнрәк. 2019 елда 9нчы классны 47 бала тәмамлады. Шуларның 16-сы 10нчы сыйныфка килде, 10-сы аграр факультетка кура кирде. Быелгы уку елында 9нчы сыйныфны 43 укучы тәмамлый, шуларның 20-сы 10нчы сыйныфка, 8-и аграр факультетка кирергә уйлый. Быелгы уку елыннан мәктәп гендерлы укытуга күчте. Бу өлгереш һәм сыйфат өлгерешенең 6%-ка артуына китергән. Билгеле әтияниләр арасында төрле бәхәсләр купты, төрле сөйләшүләр алып барылды. Үземә килгәндә мин гомумән мондай укытудан канәгать. Бу бигрәк тә инде башлангыч класс укучылар өчен кирәктер дип уйлыйм инде мин. Чөнки быел гына без 2нче класска кирип киттек һәм ул үз урынын шушы кызлар булганга таба алгандыр дип әйтәсем килә. Үзем 8нче класс егетләрнең класс җитәкчесе. Менә ул барыбер 2нче минуар белән оларга да әйбәт дип уйлыйм. Менә минем өчен дә әйбәт, мин алар белән общаться итү өчен нык әйбәт. Аларның как раз үзләре олар өчен төрле проблема, төрле сораулар белән дә мөрәҗәгать итә. Без ул вопросларны инде решать итәбез бергә. Олар өчен егетләр өчен әйбәт. Кызлар өчен турышлай кыз Хатын-кыз класс җитәкчесе әйбәттер. Дәресләрдә генә аерым булсалар да, гомумән бөтен чаралар, конкурслар аларның бергә бара. Алай кайтып минем инде зарланган, минем балаларымның зарланганы юк. Туклану мәсьәләсендә дә канәгать без. Мәгариф ветераны Рәмилә Дәүләтова китап укуның белем сыйфатына тәэсире турында сөйләде. Китапка мәхәббәт уятуның серләрен дә шиште. Китапханәләргә безнең бу уңайдан бик күп йөрде. Барыбыз да китап укый торган идек, китапка татлайдык. Үзегез беләсез, ул грамотага да өйрәтә, сөйләм телен баетуга да китапның тәэсире зур. Инде әхлак тәрбиясе турында әйтеп тә тору кирәкмидер. Мөслим урта мәктәбендә быел ремонт ясалды. Кайбер кабинетларга да ремонт керде. Ата-аналар бу уңайдан район башлыгының да фикерләрен ишетте. Бала һәр вакытта тәэсирләнә, нәрсә беләндер. Менә ул интернет алсаң, ул һәр вакытта нәрсә беләндер тәэсирләнә. Әгәр дә сезнең уйлау фикерне ишетеп, әгәр дә күреп, яисә гамәл кылудан күреп тәэсирләнә икән, бала сезнеке була. Әгәр дә ул сездән бүген үрнәк күрми икән, ул сезне бүген көндә ниндидер бер команда бирүче генә, яисә ниндидер эш кушучы, яисә нәрсәдер контрольдә тотучы дип күрә икән, ул сезне күрмәячәк. Мәктәп тормышындагы мәгариф системасындагы яңалыклар белән таныштыра. Ата-аналар университеты киләсе атналарда да дәвам итәчәк. Димма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.
Жерлегімізде ұста қолы кішілер көп. Агниса Хлюпина білен Николай Виноградов та шулар арасында. Олығайып қана қауышқан пар буш вақытларында бейлі. Агниса апа білен Николай абы турында алдағы сюжетта. Гомер көзләрендә қолны қолға тотынышып, үзара аңлашып яшәгән парларга карап соклану туа. 9-нчы дистәләрен ваклап ятучы Агниса Хлюпина белән Николай Виноградовны язмыш 80 яшьләрен тутыргач таныштыра. Бүген алар кичләрен ярыша-ярыша юнноскилар, бияләйләр бәйләп, бер-берсенә күңел җылысы бүләк итеп яшиләр. Менә урындык үсле өнейләренә, сиденьяларына каплар өчен утырганда җылы булсын өчен, йомшак булсын өчен, шушындай әйберләрдә бәйлим әле мен. Бик күп кешеләргә байтак кына бәйләп бирдем. Рәхмәт әйтәләр, Аллага шөкер. Үзе ясаган махсус җайланмада Николай абый җын җигәрли дә аны йомгак итеп урап та бара. Йомшак келәмдә иркәләнеп һәм иренеп кенә песиләре килгән кунакларны күзәтә. Авыл өендә күңел ихтыярсыз, бернинди мәшәкатьсез балачакка алып кайта. Мин тишекләрен фәләндән ямаштырып бирдем баштарыннан, бәйли баштадым инде. Бетте. Авырмысың менә носки бәйләргә? Менә күпме хатын кызлар да бәйли белми бит. Авыртылмый шулай әкрен генә бәйлим бит, ашыгып түгел. Хатын кызның остасы бит аны көн сайын бер сыңары юк бәйлим. Мин бит бер пар носкины бер атна бәйлим. Агниса апа үзе дә кул эшләренә бик оста. Ул бәйләгән урынлык япмалары да күзеңнең явын алырлык. Инде байтагын дусларына, якыннарына да бүләк итеп өлгергән. Гомер күзләрендә бергә күңелле итеп үткәрер өчен кул эшләре тутасың, инде барсында эшлисең. Вакытны үткәргә кирәк бит, төннәр узын. Парлап утырабыз да. Бәйлисез. Ярыша бәйлибез. Үртәшә. Сәгатьнең үткәнен сизми дә калабыз. Тыныч, җан тынычлыгы табабыз шул бәйләүдән. Николай абый белән Агниса апа кебек кешеләр җир йөзендә бик күп түгелдер. Алардан бетмәс оптимизм, якты энергия ташып тора. Бәхет һәм мәхәббәт чәчләргә шул төшкәч тә килә икән. Сынауларга бирешмәгәннәргә гомер күзләрендә ул мул җимешләрен бүләк итә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. 8 февраль көнне Кыяшлы Акыял зонасында бәйрәм гөрләде. Мөслимдә Татарстан чаңгы юлы бәйгесе Коймак фестивале белән башланып китте. Быелгы чаңгы юлында 80-нән артык оешма предприятие 1885 кеше катнашты. Дистанцияның озынлыгы 2020 метрны тәшкил итте. Авыл җирлекләрендә дә күпләр чаңгы юлларына чыкты. Тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Коймак фестивалына оешма предприятиелар мул табын әзерләгән иде. Гимназия коллективы табынына жюри югары бәя бирде. Коймак фестивалена килдек, шундый рәхәт, шундый күңелле, көне матур, кешеләр синеп кенә тора, шундый әйбәт итеп әзерләнгән мероприятиегә. Бөтенебез бик шат, бик риза. Без бүген шундый матур фестивальгә чыктык, Коймак фестиваленә. Бүген шундый районда шатлык рухы балкып тора, килеп җитү белән инде бөтен кешенең шат күңеле, шат авазы. Коймак фестивале белән параллель рәвештә чаңгы ярышлары барды. Район башлыгы Рамил Буллин бәйгене ачып чаңгычыларны сәламләде. Бүген инде безнең эшләгән Кояшлык һәм киләчәк паркы, шушы спорт белән шөгыльләнүче спорт комплекслар, алар барысы да спорт белән яратып, матур яшәргә бөтенебезгә мөмкинлек бирә. Шуңа күрә барыгызны да бәйрәмнәр белән тормышыбыз матур булсын, илләребез тыныч булсын, бәйрәмнәребез һәр вакытта шулай гөрләп торсын. Укучылар 1, иратлар һәм хатын-кызлар 4, VIP төркем 8 километрлы дистанциядә ярышты. Мондай мероприятие безнең районда 2нче ел подряд уздырыла. Халык актив катнаша, барлык оешма предприятиеләргә бик зур рәхмәт әйтәс килә, актив киләләр. Шул Мөслим алга чаңгы юлы инде ярыш түгел, чаңгы юлы зур бәйрәм. Ул инде спорт нормы жизни дигән милли проект нигезендә алып барыла. Инде безнең Мөслимдә дә бу чаңгы юлы уза. Без инде быел чаңгы юлы белән беррәттән Коймак фестивалендә берләштердек. Ул Коймак фестивале инде кешеләр үзе куанып киләләр, шатланып көтеп алалар фестивальне инде. Чаралар оештырып торалар, бик күңелле үтә. Чаңгыга басабыз Алла бирсә. Мин моны сәламәтлек бәйрәме дип атыйсым килә инде. Һәр елны үтә матур гына булып. Бүген халыкның шулкадәр күп чыгуы һәм тагын да куанычлысы балаларның күп булуы бик күңелгә ятысы. Чаңгыдан бер кайчанда аерылмадым. Институтта укыганда да, эшләгәндә дә, менә бүгенге көндә дә шушындай матур көнне, матур бәйрәмгә рәхәтләнеп, чын күңелдән катнашып, дистанциядә рәхәтләнеп йөреп, бер круг бирдек, хәзер икенчесенә җыенабыз. Мин 6нчы класста укыйм, 1нче класстан ук йөрим инде, чаңгыда бик әйбәт шулам. Шундый әйбәт. Киләчәктә чаңгычы буласың киләме? Белмим инде. Ярый инде, булсаң да.
Мен кышны яратам. Кыш көне лыжыда шуып була, мен гел җиткәч кышны көтәм лыжа шуырга. Мен шаңгына бик яратам. Ул спорт һәр кеше сәламәт булырга тиеш. Җиңүчеләр 8 номинациядә билгеләнде. Мистер Чаңгы юлы титулы Илназ Кашаповка бирелде. Мис Чаңгы юлы исеменә Мәсүфә Шәрипова лаек булды. Җиңүгә омтылыш номинациясе җиңүчесе дип Илмир Вафин билгеләнде. Район мәдәният йортына иң актив оешма исеме бирелсә, иң актив җитәкче титулы район мәгариф идарәсе җитәкчесе Рафаэль Демидовта. Иң яшь катнашучы исемен 5 яшьлек Раяз Нигъматуллин алды. 75 яшьлек Рафис Хабибуллин иң өлкән катнашучы исеменә лаек булды. Иң актив гаилә титулы Юсуповлар гаиләсенә бирелде. Җиңүчеләргә район яшьләр белән һәм спорт бүлегенең дипломнары һәм истәлекле бүләкләре тапшырылды. Илья Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәмгә тиң тагын бер спорт чарасы Спартакиада бара. Узган атнада оешма предприятиеләр 4 спорт төрі буенча көч сынашты. Җомга баскетбол ярышлары үтте, якшәмбе ир-егетләр көрәштә бил алышты. Шахмат, шашка буенча да ярышлар оештырылды. Спартакиада көндәлеге белән Фәридә Гайнетдинова таныштыра. 7 февраль көне командалары баскетбол буенча көч сынашты. Уеннарны оештыручы масса күләм спорт һәм мәдәни чаралар дирекциясе җитәкчесе Марат Байырханов командаларның яхшы әзерлекле булуын билгеләп үтте. 12 командадан 10 команда бу ярышларга килделәр. Шул көчле командалар монда инде хәзерге уендан әйтеп була. ЦРБ командасы көчле, бик көчле уйный һәм Совет исполком. Әле унисе бар безнең МВД командасы. Алар ничек күрсәтерләр? Ярышларда катнашучыларга түгел, җан атучыларда һәрвакыт күпләп җыела. Җан атучыларның үз командалары өчен борчылып, хуплап тавыш бирүләрен күзәтү үзе бер кызыклы мизгел. Мен өчен җан атарга килдем. Элек мин яшь чагымда үзем дә уйныйдым, баскетболны нык яратам. Җиңсәләр әйбәт булыр. Баскетбол буенча ярышта эчке эшләр бүлеге командасына тиңнәр булмады. Икенче урында район үзәк хастаханәсе, өченчедә район советы һәм башкарма комитет командалары. Бу атнада Спартакиада ярышлары авыл җирлекләре командалары арасында да башланып китәчәк. Фәридә Гайнетдинова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.